Milli жанлы тарихны һәм үзаңны саклап калган татарлар. Перемдә бүген милләттәшләр ничек гомер итә? Урал якларында татарларга мөнәсәбәт нинди? Эфирда таянны нуктасы тапшыруы студиядә Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Без бүген студиягә Перем татарларын чакырдык. Шуннан да төрле өлкәләрдә уңышка ирешкән, шулай ук инде Перем татарлары дип горурланып йөрүче милләттәшләр. Һәм безнең белән элемтәдә Җәүһәрия ханым Габделхакова да булачак. Сезгә Җәүһәрия ханым без соңрак сүз бирербез. Тарихка керәсе иде. Файзал Хага әфәнде, менә шуннан да Перем татарларының тарихы кайларга барып тоташа икән? Перем татарларының тарихы бигрәк аска төшеп китә. Ул татар халкының тарихы белән тәңгәл килә. Ул айрым бер татар төбәге түгел. Татар иленең аерылгысыз бер өлеше. Мин әйтәсем килә, безнең якта төрки бабайлар килеп чыкканнар бик борынгы заманда. Чөнки бу хакта сөйләп тора елга исемнәре. Менә мисал өчен әйтеп китәм, бер елга исеме Тәләс елгасы. Бу Кытай язмаларында искә алына 5нче гасырларда Тәләс. Һәм алар күрсәткәннәр Тәләс кабиләләре яшәгән Алтайда. Монсы бер генә, икенчесе менә Барда. Ул шулай ук кабилә исеме. Һәм әйтергә кирәк, Барда исемле елга берәү генә түгел, Барда районында гына түгел. Ул Кишерт районында баранда Барда, аннары Октябрь районында да Бартым исемле елга бар. Димәк, менә Барда кабиләләре Перем төбәгендә бик күп җирләргә таралган булып чыга. Бик күптәннән әйтәмеш, аның вакытын әйтеп булмый. Менә безнең бабайлар губерния администрациясенә үзләре турында язганнар тарихи белешмә. Без бирегә килдек 500 ел элек. Бу язылган 1800 елларда. Менә уйлап карагыз, ничә ел бу булып чыга, 1300 елларда алар килгән. Бәлки алар алданрак килгәннәрдер, чөнки язучылар аны барысын да белмиләр. Шуңа күрә мин әйтә алам инде, булай татар бул формалашу, әлбәттә ул соңынанрак. Һәм катлаулы чорларда булган бит әле анда. Монда чыннан да, әгәр дә башка, мәсәлән, төбәкләрдә яшәүче татарлар, шул исәптән инде Татарстанда булсын, Казандамы һәм башка регионнардамы, менә бу чукындыру елларындамы анда татарларга гомумән менә нидер куркыныч янаган чорда да Перем татарлары чыннан да үзләренең татарлыгын саклап калган төп татарларның берсе дип әйтәләр. Масбут абый, килешәсезме бу фикер белән? Бик килешәм. Бик килешәм. Һәм бүгенге көнгә кадәр шушы горур без татар дип әйтүләре яшәп килә. Менә каян килә ул сезгә? Әйтеп китегез әле шуны. Нәрсә берләштерәме сезне? Нигезләр һәм тарих белән бәйлеме бу? Кайдан менә шуннан да барлыкка килгән менә бу Перем татарларының нәкъ менә үзләрен горур итеп татар итеп атап йөрү? Бүгенге татар тормышында актив катнашудан килә ул. Барда районы кешеләре үзләрен Барда районында туган татарлар икәнлеген онытмыйлар бер кысында. Һәм кая барсалар, кайсы илдә яшәсәләр дә, алар гомумән татар халкы шикелле яшиләр. Россиядә гына түгел, планета буйлап бардаларны очратырга мөмкин. Һәм алар үзләренең татар булулары белән, Барда татар булулары белән горурланып яшиләр. Һәм үзенчәлекле бер язма да тыңлап үтик әле, аннары дәвам иттерербез. Эмир ханым, нинди язма бу? Нәрсә белән үзенчәлекле ул шул кадәр? Бу Барда кие, әлбәттә инде күп кешегә мәгълүм, чөнки инде мин бер генә ул турыда сөйләмәдем. Минем диссертация, кандидатлык диссертация эшем Перем татарларының традицион музыкаль мәдәниятенә багышланган. Һәм мин 2010 елдан 12 елга кадәр 3 ел шушы Перем краенда инде үземнең шушы шәхси экспедицияларымны үткәреп йөрдем, материал туплап һәм шушы материал нигезендә диссертациямны якладым. Менә бу язманы мин үзем яздырып алдым. Булатов
Әхнәф Мидхатуллиннан, ул 49 елгы һәм әйтергә кирәк, ул Барда районының күренекле гармончысы һәм әлбәттә бик оста итеп тальянда, хромкада уйный. Менә мин сезгә инде шушы Барда киенең бер вариантын тәкъдим иттем әлеге тапшыруга. Гомумән Барда киенең бик күп вариантларын яздырырга туры килде һәм шуны әйтәсе килә, музыкаль мәдәнияткә кагылышлы үзенчәлекләрне билгеләсәк, әлбәттә Пермь татарларының Сөрән көе дигән бик шундай йола көйләре дип әйтер идем, чөнки бу әлбәттә без менә фән телендә әйтсәк календарно-обрядовый фольклор дибез, бу инде Сабан туй белән бәйле Сөрән көйләре яңгыраган һәм әлбәттә безнең менә мин Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһим исемендә Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында озак еллар эшләдем һәм анда безнең мирасханәдә әлеге язмалар саклана. 61-нче, 66-нче, 71-нче елгы язмалар һәм аларны Нәркис Мөштәриева белән Куддус Хуснуллин җыеп алган заманында һәм мин аларны да үземнең эшемә керттем һәм инде үземнең экспедиция вакытында материалларын туплаганда әлбәттә мин аларны аермаларын да билгеләргә тырыштым. Нәрсәдән гыйбарәт, гомумән музыкаль стилистик яктан нинди үзенчәлекләре бар. Шулай әйтеп үтәргә кирәк, тиз әйтәм инде, шымылдык көе бик үзенчәлекле, бу туй йоласы белән бәйле. Шулай әйтеп үтәргә кирәк, әртил көйләре аларның шушы кунакка йөргәндә, алар көз көне кунакка йөришкәннәр Пермь халкы һәм әртил көйләрен яңгыратканнар. Әлбәттә ул инструменталь вариантта да сакланган, җырлар жанрында да сакланган һәм шуны әйтәсе килә, монда тагын без бәет белән мөнәҗәт күз салсак, әлбәттә бәет жанры күп регионнарда булырга туры килде һәм Пермь өлкәсендә шулай ук бәет жанры инде кәгазьгә генә күчеп кала. Аерым тукталырбыз әле моңа. Мин истәмәкче булам бер сюжет кына. Музыкаль культурага килгәндә, безнең якта урам кие дигән җырлар бар. Урам кие дип әйтәләр. Мин монда 90-нчы елларда килгәч эшли башладым укытучыларның белемен үстерү институтында һәм Теләче районына беренче укытучылар семинарына бардым. Һәм анда семинар бик матур узды. Семинарның ахырында Керәшин апа үзенең кызы белән җырларга чыкты. Һәм җырлап җибәрделәр булар. Мин тыңлап утырам, мин әйтәм, бәле эшлә. Бу бит безнең урам кие. Менә уйлап карагыз. Теләче һәм Пермь төбәге, Октябрь районы, Уразмәт авылы. Уртак кей. Каян килә? Бу аста яткан безнең мирасыбыз. Аста уртак мирасыбыз. Шулай микән? Уртак яклары күп, әлбәттә, алар турында сөйләшербез. Зинар ханым, менә Пермь татарларына хас тел ягыннан булсын, менә музыка һәм җыр сәнгать турында күпмедер дәрәҗәдә әйтә башладылар. Менә ниндирәк аермалы яклары бар Пермь татарларының? Әлбәттә, менә һәр татарның шикелле, һәр татарның һәр төбәктә үз диалект сөйләме бар. Безнең бардаларның да үз сөйләм теле бар, диалекталь сүзләр бар, интонация башка. Безне әзрәк грубыйрак сөйләшәс дип тә әйтәләр. Шулай ук үзебезнең сүзләр, ул кайбер өлешләре башкорттан да алынган, башкорт теленнән дә алынган, татардан да, ләкин үзебезгә генә гайнә татарларына, барда татарларына гына хас булган сүзләр дә бар. Нинди сүзләр ул, мәсәлән, әйтеп китсәгез иде әлеге сүзләрне? Ыспайы сүзе, ыспайы бик матур дигәнне аңлата, ыспайы. Яматай, ямсыз дигәнне аңлата. Тагын бик күп. Мисал өчен, гульбиш, гольбица. Аннары әйтеп килә, менә шушы архив материалларын караганда, аларда җырларда элекеге язмаларда кисәкчәләр бик күп. Кый, кай, тастымалкай, муел сүзләре бик еш куллана. Бу шомырт безнеңчә. Аннары әйтеп үтәсе килә, шушы кисәкчәләр дин дигән кисәкчә шигырь калыбын карасаң, шуңа күрә әлбәттә тел үзенчәлекләре бик кызыклы һәм минем шулай ук китапта аңа бер өлеше ул ягына караган һәм шуны әйтәсе килә, әлбәттә ул татар теленең урта диалектына туры килә. Шунда шулай. Һәм без әле Пермьгә да сүзне бирик. Җәүһәрия ханым, исәнмесез? Бүген менә ничегрәк яшәп ята татарлар Пермь өлкәсендә? Шул хакта беләсе иде. Аллага шөкер, бик матур яшәп ятабыз. Менә иң беренче яңалык белән уртаклашып китим әле. Татарлар ничек яшиләр дигәнгә менә бу җавап булыр. Әле генә китап килеп чыкты, шигъри альманах. Безнең Пермь краенда яшәүче шагыйрьләр 100
Şiir yazıcılarının biri de icadi jemişleri toplangan tatar tilinde. Kray hakimiyeti bizge şu kitapni çıgaruga yordam etken için zor rahmetimizni bildiresim kila fırsattan faydalanıp bip matur yaşap yatabız. Bizning tübekte tatar tilinde söyleşemiz. Tatar tilinde aralaşabız. Niçin degende tuğanda biz tatar bulup tuğanbız. Tatarcha eti eni dip deshkenbiz, tatar tilinde jırlaganbız, tatar tilinde bişikkilerin bilen balalarımızı terbiyelegenbiz. Ondan soň biz bek gururlanabız bizning tübekte Abdullah Tuqay'nın nesil jipleri barlığına. Onun babası Zinnatullah Amirov bizning barda yağından. Demek Tuqay'nın nesili bizge kelip tutaşa. Biz Tuqay'ımız bilen gururlanıp tatar tilinde jırlıyız, siyleşebiz. Onun şiirlerini yotlayız. Mine tizden Tuqay'ımızın юбилейі. Шул уңайдан безнең балалар студиясы да Туқайга багышлап композиция әзерлибез. Туқай шигырьләрен ятлыйбыз, балаларыбызны Туқай телендә сөйләштерәбез. Барлык серләрне дә ачмагыз әле, икенче өлештә сөйләшербез. Бүген гомумән татар телен югала дигән чорда Пермь татарларына мондый проблема ядыймы һәм сез ничек күрәсез инде анда үзегездә кайнаган килеш нәрсәләр әйтә аласыз бу хакта? Татар теле югала дип әйтергә йөрәгем җитми. Югалмый. Менә bizden tıra, balalarımızı tatar tilinde terbiyelü, milli yılalarımızı alarga jitkirü, ota babalarımızdan kalgan mirasımızı balalarga jitkirmesek biz kim bulabız? Mine biz şu balalarımıza kalsın işin tırışabız. Niçin degende mine Perm krayında, rayonlarda da, avullarda da, şehirlerde de milli medeni üzekler, tatar milli medeni üzekleri işlep gile. Perm'nin üzerinde milli muhtariyeti biz işleyin. Birgelikte, birdemlikte mine şu televizyonu saklauda, milli yılalarımızı saklauda tırışa işleybiz. Һәм татар телевидениесе турында айрым сөйләшербез әле, Җәүһәрия ханым. Ә менә тагын нәрсәләр берләштерә Пермь татарларын бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяны нокта тапшыру Пермь татарлары турында сөйләшәбез бүген һәм студияда да нәкъ Пермь татарлары җыелган. Мәсәлән, башыннан да менә нәрсәләр әйтә аласыз? Күчеп киткәннән соң әйтеп киттек инде, онытмыйсыз сүзегезнең нигезләрегезне дип. Менә тормышта еш очрашырга туры килә. Менә нәкъ менә үзегезнең мин Пермь татары дип әйтү белән һәм бүген гомумән менә татарларны бәлки якташлар белән очрашып йөрүләр, анда җыелышулар һәм аралашып яшәү ничегрәк салынган сезнең тормышта? Süyünüşlü halde beyt alan min, mesela Kozan'da, Tatar'ın uzakı bitinde Kozan, barda Tatarlar uyuşması yaşayıp gile. O ofisiyel revişleşlenmegen, lakin birgeleşip, jeyni karşı alı, sabah tüy vakti, başka beyrenler, barda Tatarları, Kozan'da barda Tatarları jıyılıp, birgeleşip beyrem itebiz, anda indigil barda şağına söyleşebiz, sağınılgan bula ol, elbette. Jırlarını başkarasınız. Jırlarında başkaramız, beyevlerinde, bizim barda rayonundan kilip, Kozan'da tanılgan artistler de var. Onlar da barda jırlarını jırlap, iske sağınıp, iske alabız. Kimler alar? Әйтеп китик әле аларның исемнәрен. Истәп әйтергә кирәк, моны оештыручыларның берсе кызганыч хәзер исән булмаган Рәшит Яхпаров бик зур эшләп китте инде ул. Кызганыч ул юк, но аның мирасы саклана. Кемнәр белән җыелышасыз? Аны алып баручы Мәсгуд Абимашев. Кемнәр белән җыелышасыз? Кемнәр җыр башкара? Менә танылган кешеләрдән кемнәрне әйтә аласыз анда? Tanılgan kişilerden Sanifar Angulova килә ул кичәгә. Senifer Angulova, Güzel Urazova, Şulpan Yusupova. Җыр сәнгатендә генә дә күпме шәхесләр бит монда, әйме, чыннан да. Әйе. Һәм Фәйзул хафан, без тарих турында сөйләшәбез икән, инде монда татарларның санына да игътибар итәргә кирәктер, чөнки менә 10нчы елдагы халык саны исәпкә алу буенча Пермь өлкәсендә 115,544 татар яши дилгән. Менә тарихны өйрәнүче буларак сез, әлбәттә инде профессор буларак шулай ук индирект тенденция күзәтелә соңгы елларда. Артуга барамы, кимүгәме һәм кайсы якка таба ушу бара татарлар? Әйтергә кирәк, Пермь крае ул территория буенча бик зур иш. Ул Татарстаннан зур, күпкә. Шулай булуга карамастан халык әзрәк. Анда тайга, урман, таулар, шуңа күрә халык әзрәк. Татарлар 89 елда 150 мең иде.
Аларның 50 меңе башкортлар исәпләнә иде. Менә 89 елгы перепис буенча. Хәзер тенденция кими. Чөнки татарлар бик күп татарлар яшәде Кизылда, шахталарда эшләделәр. Бик күп татарлар. Татарстаннан килгән, башка җирләрдән килгән татарлар, шахтерлар бик күп иде. Башка җирләрдә эшләгән татарлар шулай ук шактый гына менә нигә Татарстанга күчеп килделәр. Шулар арасында мин үзем дә 93 елда бери күчеп килдем. Һәм хәзергә кадәр Аллага шөкер эшләп яшәп ятабыз. Һәм яшьләр турында сөйләшсәк, без менә Динар ханымга да сүз бирик әле. Чынында яшьләр бүген аралаша микән татар телендә? Монда бит аңлашыла инде өлкән буын вәкилләре, алар барыбер әлеге милләтне, гореф-гадәтләрне саклап калалардыр. Ә менә яшьләр арасында ниндирәк эшләр алып барыла бүген? Мин үземнең якташлар турында, яшьләр турында горурланып әйтә алам. Алар татар телендә аралашып яшиләр. Һәм аеруча әйтәсем килә, менә башка төбәкләрдән аермалы буларак, безнең Пермь краенда гомумән алганда татар яшьләр оешмасы оешты, барлыкка килде. Ул Чәкчәк дип атала. Аның җитәкчесе Рөстәм Галимов. Аның яшь егет булуына карамастан, аның инициативасы белән оешкан бу оешма бүгенге көндә бик актив 7 ел дәвамында эшләп килә. Алар инде кичәләр, концертлар, конкурслар оештыралар, шулай ук татарларны берләштереп, бер-берсе белән аралашу өчен шундый Мәйдан тудыралар. Мәйданда тудыралар, әйе, аралашып, шулай ук менә күптән түгел генә алар татар телендә мастер-класслар уздыра башлаганнар. Анда башка милләт халкы да аларга килеп мастер-класслар үтә ала. Һәм менә мондай чаралар белән генә шулай үстереп була микән, Эльмир ханым? Тагы нәрсәләр уздырырга кирәк? Монда бит инде буыннар чылбыры да булырга тиеш дип әйттек. Гомумән менә бигрәк тә менә мондай төбәкләрдә татар теленең киләчәген өметле күрәсе килә бит, якты күрәсе килә. Менә сез бигрәк тә өйрәнгән кеше буларак әлеге мәсьәләне тагын нәрсәләр эшләп була һәм ниндирәк юнәлеш буенча эш алып барырга кирәк икән? Менә минем әйтеп уздым инде бәйет жанры турында. Күп кенә регионнарда йөрибез экспедиция белән. Һәм без инде әлбәттә Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты тарафыннан йөрибез әлеге эш белән комплекс экспедицияга. Һәм һәрбер төбәккә багышланган менә шундый милли мәдәни мирасыбыз дигән китап чыгып килә. Пермь татарларының бардага багышланган аерым китабы бар. Менә шуңа күрә әйтәсе килә, архив язмалары күп. Алар берсе дә эшкәртелмәгән. Һәм әлбәттә монда мин генә музыкант буларак, этномузыколог буларак бу архив материалларын эшкәртеп, шушы җәмгыятькә, безнең татар халкына бүләк итә алмам инде әлбәттә. Менә шушы эшкә бөтен көчләрне тупларга кирәк. Һәрбер регионда да аның шушы проблемалар бар. Архив материаллары ята, эшкәртелмичә. Һәм безнең максат бүгенге көндә инде шушы тарихыбызны милләткә яшь вәкилләр буларак, яшь буын буларак тапшыру, аларны яңгырату, чөнки менә бу сөрән көйләре, әртил көйләре, шымылдык көйләре, алар онытылачак, алар юкка чыгачак. Аларны безгә яңгыратып, әлбәттә ятлап өйрәтергә кирәк яшьләрдән. Чөнки менә мин булдым Арда районында, мәсәлән, анда Карьево дигән авылда булдык, һәм аның янәшәсендә Малый Ашап дигән авыл бар. Әлбәттә менә 2 генә километр авыл аралары, сөйләм теле беләсезме ничек аерыла. Шулай ук җырлары да аерыла. Һәм мин шунда очратым Ахатова Эльвира дигән бер яшь ханымны, ул бар тик 74 елгы исемдә калса, күрәсезме, мине бөтен истә кала, чөнки махсус аралашкач шул кадәр алар күңелгә уелып калалар, безнең информантлар. Ул менә миңа әйтте, мин әбиемнән махсус утырып өйрәндем әлеге җырларны. Һәм ул безгә бик борынгы җырлар башкарып җырлады. Без аларның язмаларын хәзер инде шушы китапка керттек. Шуңа күрә яшьләребезгә нәрсә әйтәсе килә, әлбәттә әбиләре белән мәҗбүри рәвештә өйрәнсеннәр иде, әбиләрен мөнәҗәтләрен. Шулай ук салават әйтү көйләре бик үзенчәлекле Пермь ягында, менә Мәсгут абый да миңа дәлилләп тора. Шуңа күрә әлбәттә йолалар да бик кызыклы. Һәм алар менә бүгенге көндә дә аларның менә бу үткәрү этапларын сакласыннар иде дигән. Гореф-гадәтләрендә монда сакларга кирәктер, һәм тарихчыларның да миссиясе бит бу. Менә бүген Пермь татарлары тарихы сезнеңчә тиешле дәрәҗәдә өйрәнелгәнме? Әлбәттә, тиешле дәрәҗәдә өйрәнелгән дип әйтеп булмый. Чөнки татар күзлегеннән язылган хезмәтләр бигрәк күп түгел. Әлбәттә, монда тарихчылардан Дамир Исхаковны әйтеп китәргә кирәк. Ул менә этнолог буларак Пермь татарларының килеп чыгышы һәм формалашу турында бик әйбәт хезмәтләр эшләде. Шулай да бу юнәлештә безнең эшебез бара. Менә үткән ел
Алланың рәхмәте белән без Октябрь районында яшәгән татар авылларының тарихын эшләдек. Безнең Октябрь районында 23 татар авылы һәм шуның тарихы мин монда Иялидә эшләгән вакытта Пермь ягының тарихын язган идем. Үземнең язмалар һәм һәр авылга багышланган кичкенә материаллар туплап зур китап эшләдек. Шулай ук менә җирле администрация бастырып чыгарырга җаен табарбыз диделәр. Җәүһәрия ханым, сезгә дә сүз бирик. Шунда менә телевидение бар икән, димәк аңа ихтыяҗ да бар. Һәм Татарстан белән элемтәне ничегрәк бәяләр идегез? Сез бит турыдан-туры барыбер Татарстан белән дә эшлисез. Әлбәттә, зур рәхмәт әйтәсем килә ТНВ каналына. Ни өчен дигәндә менә цифровойга күчкәч, күпчелек телекомпаниялар крайда ябылды. Без ТНВ каналында калдык. Чын-чынлап зур рәхмәт әйтәсем килә. Менә сездән үрнәк алып яшибез, сезгә ияреп эшләргә тырышабыз. Һәм зур рәхмәт әйтәсем килә безне шулай ук администрация безгә үзебезнең. Бездә дә сездә кебек балалар студиясы инде күптән эшләй. Җәлил укуларында бер укучыбыз 2нче дәрәҗә лауреат дипломын алды. Инде менә бүгенге көндә Рәшит абыйны да искә алыйк әле. Аның 75 еллыгы уңаеннан 8нче Яхфар укуларын үткәрә край. Мин менә шунда жюрида утырамын. Шушы конкурска катнашты край буенча 230дан да артык кеше. Бу бит телне саклауда әлбәттә зур этәргеч дип әйтәсем килә. Рәшит абый безнең татар дип жан атып яшәгән кешебез, милләттәшебез, чын милләтпәрвәр. Аны һич онытмыйбыз, менә гел сагынып искә алабыз. Аның шигырьләрен яңгыратып торабыз һәр вакыт. Мәсгуд абый, сездән дә хәзер кызганыч безнең вакыт әле күп түгел, күп сөйләргә буладыр. Инде монда аңлашылды, менә Пермьдә шуннан да милләт өчен янып көеп йөриләрдер. Мәсгуд абый, менә киләчәген ничегрәк күрәсез сез? Пермь якларыннан сезнеңчә Татарстанга килергә тиешмәләр. Әллә шунда инде нәкъ менә татарларның яшәү даирәсен киңәйтеп үстерергә тиешләрме? Менә сезнең фикерегезчә, әллә кайда гына яшәсәләр дә алар инде нәкъ менә милләткә чын патриот һәм чын ватанпәрвәр булырга тиешме? Минемчә, зур үзгәрешләр кирәкми. Шушлай дәвам итсен иде. Барда да яшәүче татарлар онытмасыннар. Кая гына күченсәләр дә, кая бар төпләнсәләр дә, үзләренең бардагы кешеләр икәнен онытмасыннар. Менә шунда тора бөтен хикмәт. Шулай бер оныттырмас өчен безгә чаралар күрергә кирәк. Официаль яктан да. Ниндирәк чаралар менә сезнеңчә ул? Рәсми яктан җитәкчелек күрергә тиешме моны? Әллә нәкъ менә Пермь якларыннан чыккан татарлармы? Кем үткәрүенә бәйле түгел. Кем үткәрсә дә бик яхшы. Бардалар менә Казанда барда көннәрен, Пермь татарлары көннәре үткәрү бик мәслихәт. Һәм киресенчә бардада Казан татарлары көннәрен үткәрү дигән әйбер көннең кадагына китереп бәрде хәзер. Динара ханым, сез ничек күрәсез киләчәген Пермь татарларының? Шунда якты һәм өметле күренәме? Мин якты өметледер дип уйлыйм. Чөнки бүгенге көндә менә руслашып барган заманда минем якташларым татар телендә аралашалар. Киләчәктә минем шул гына теләгем бар. Менә интернет белән күбрәк эшләргә иде, интернетта татар телен таратып, менә татар тормышын күбрәк яктыртырга, чөнки яшь буын, балалар күбесе интернетта утыра. Һәм кыскача Эмиль ханым, сездән дә киңәшләр ишетәсе иде тапшыру ахырында. Мин инде әлбәттә шушы экспедициядә йөргән вакыттагы үземнең хатирәләрем белән бүлешәм. Шуннан да фольклор ансамбльләре бик күп эшләп килә. Шулай ук бик оста гармунчылар бар, барда ягында да, гомумән Пермь краенда да. Чөнки мин 27 авылында булдым. Әлбәттә 9 районны йөреп чыктым. Менә үземә шушы эшемдә күз аллаган авылларны. Шуңа күрә әйтәсем килә, шуннан да алар телне саклауда, мәдәниятне саклауда үзләрен бик актив тоталар һәм әлбәттә инде Казан безнең мәдәни учак буларак монда үрнәк булып торырга тиеш. Фәйзулхан әфәнде, милли тормышны һәм менә Пермь татарларының милли үзенчәлекләрен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таяны тасылырга тиеш? Үзеңне татар итеп тыю. Татар мөхитендә яшәү. Шул гына кирәк дип уйлыйм. Димәк, Пермь татарларынан үрнәк алырлык, алар милләт бетә дип борчылмый, киресенчә аның үсеше өчен зур өлешен кертә. Исәнлектә күрешергә язсын.